Хөрмәтле тамашачылар, бу искиткеч мотор сөргүләрне мин чигә дип уйлый күрмәгез. Бүген бездә кунакта искиткеч гүзәл ханым. Ул милли йолаларыбызны яңартырга омтыла. Ул ике әнисе булуын зур бәхет дип саный. Ул чәчәк кебек нәфис, бал кырты кебек үҗәт. Бүген хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта Казан сөлгесе проекты җитәкчесе Гөлнара Нурмөхәммәтова. Ассаламу алейкум, Гөлнара. Ва алейкум ассалам. Гөлнара, Казан сөлгесе проекты нинди проект ул? Аның максаты нидә? Шушы проект белән таныштырып китәле. Казан сөлгесе проектына менә быел 1 ел булды. Аның максаты безнең әбиләребездән килгән ыгырыф-гадәтләребезне, әбиләребездән калган шигъ үрнәкләрен хәзерге вакытта заманлаштыру һәм инде аны көнкүрешкә кертеп җибәрү. Без бит инде әбиләребезнең сандык төбендә ятучы сөлгеләрне, шигъле калфакларны күргәнебез бар. Һәм алар кызганыч хәзерге заманда шул сандык төбендә музейларда гына сакланган. Безнең төп максат менә бу шигъ эшләнмәләр һәр кешенең өендә матур бер бизәк булып торсын. Һәм бизәк кенә түгел әле, кулланышка да кирип китсен. Мәсәлән, юыну бүлмәсенә ни өчен әле безнең сөлгеләребез милли бизәкле булмаска тиеш. Шулай япкычларыбыз мәсәлән. Ал япкычларыбыз, аш-су бүлмәсенә тастымаллар, матур-матур ашъяулыклар, барсы да милли бизәкле булырга тиеш дигән фикердән. Һәм менә шул фикерне без популярлаштырырга уйладык инде. Башта бу проектны башлап җибәргәндә, иң беренче без урын-җир комплектлары чиктек. Аннан соң инде килде, аннан соң сөлгеләр чигә башладык. Һәм инде башта бик борчылган идек, халык ничек кабул ителер икән дип. Субханалла, безнең татар халкы анда әйбергә сусаган булган икән, бик яраттылар, бик җылы кабул иттеләр. Заказ бирүчеләр бик күп, бик матур теләкләр, фикерләр ишетәбез. Һәм шундый проектның кирәклегенә тагын бер тапкыр инандык. Шулай ук безнең тагын бер максатыбыз ул яшь киленнәргә бирнә сандыгы әзерләү. Элек бит инде безнең әбиләребез, әниләребез, әле үзебез дә бирнә сандыклары әзерләдек, әмма анда берни дә шигъле текстиль эшләнмәләр юк, кызганыч. Һәм менә шул идеяны без инде алга сөрәбез. Хәзерге вакытта менә никахларга, туйларга, әти-әниләренә бүләккә шулай бирнә сандыгына бездән шигъле сөлгеләр, урын-җир комплектлар ала башладылар инде. Субханалла. Ялгышмасам, бу эшне син үзең декрет ялында башлап җибәргәнсең. Минемчә, инде һәрбер әни декрет ялында бераз үз төп эшеннән ял итә башлый һәм үзен ниндидер яңа һөнәрдә, яңа шөгыльдә сынап карарга тиеш. Менә шулай миндә инде декрет ялында бераз ял иткәндә шундый фикер килде дә, мин бу эш белән шөгыльләнә башладым. Әлбәттә, инде ул минем күңелемдә күптән бар иде. Мин үзем Кукмара якларыннан, ул якларда безнең шигъ шөгыль сакланып килә. Хәзердә кызлар сабан туйларга яулыклар чигәләр, һәм инде авылга килгән килен мәҗбүри рәвештә сабан туена матур сөлге чигеп бирергә тиеш. Шул сөлгене батырның иңенә куялар инде аннары. Хәзердә кызлар үзләре чигеп бирә микән аны элеккечә? Әллә инде менә сезнең кебек Казан сөлгесен инде генә заказ бирәләрме? Төрлесе бар. Шигүче кызларыбыз да бар һәм әлбәттә инде безгә дә заказ бирүчеләр шактый. Әмма минемчә инде безнең бит инде төп максат көндәлеккә кертеп җибәрү булгач, без шуңа күрә инде менә шуны әйтергә оныткан, без шуңа күрә кул белән чикмибез, менә компьютер машинасында чигәбез. Сәнәгать машинасы дип атала ул. Без башта программаны махсус компьютер программасында ясыйбыз, аннары инде машинага яраклаштырып, тагын бер программада килибез, аннары машинаны чигә башлый. Ул әлбәттә инде менә мәсәлән бер сөлгене әбиләребез анда 1 атна, 2 атна чиккән булсалар, безнең компьютер машиналары мәсәлән менә бу бизәкне 1 сәгать чигә. Менә бу бизәкне 1 сәгать чигә. Менә монда сөлгеләрне инде 30-40 минут чигә сөлгә. Шуңа күрә төп максат аны күпләп сату һәм көндәлеккә кертеп җибәрү. Һәм шулай ук без инде андый машина белән генә чикләнмәскә булдык. Менә безнең алъяпкычны күрәсез. Ул алъяпкыч тамбур чигү белән чигелгән. Ягъни ул безнең элеккечә әбиләребезнең татарларның иң борынгы чигү ысулының берсе. Ул инде әбиләр безнең аны крючок белән, ыргак белән дә, энә белән дә чиккәннәр һәм махсус тамбур машиналарында да чигелгән. Менә бу
тамбур кул машинасында шигелә. Менә андый бизәкләр дә бар. Ул машиналарны берәр каян кайтартасызмы? Әллә алар Казанда да бармы безнең? Казанда да бар, без аларны җайлаштырдык. Менә шулай итеп тамбур шигүенә һәм менә безнең осталарыбыз шулай итеп тамбур шигүен башкаралар. Димәк, инде бу эшне хәзер син үзең генә алып бармыйсың, синең инде ниндидер бер командаң бар. Әйе, команда бар. Үзебезнең кичкенә генә командабыз бар. Мин инде күбрәк шул идеялар бирәм, шигү үрнәкләре ясыйм. Һәм инде аннары шигүчеләребез безнең шигеп, тегеп бирәләр. Тормышка ашыралар. Тормышка ашыралар. Димәк, менә бу төсләрне, бөтен формаларын, чәчәкләрен син уйлап чыгарасың. Әйе, мин уйлап чыгарам. Менә шулай. Төсләрен менә ни өчен кызыл белән яшел, зәңгәр су белән алтын төс. Алар инде күңел кушканча килеп чыга. Ул инде безнең әбиләребезнең инде без шигү сөлгеләрен дә, башка шундый шигү үрнәкләрен карасак, танда инде кызыл, яшел төсләр күбрәк булган, сары, яшел, шулай ук зәңгәр су төсләр дә кирип киткән. Шул үрнәкләргә карап, китаплардан карап, шулар белән инде үзенә күрә бер төрле фикер туа. Татарча да булып күренергә тиеш бит инде. Без аны кайбер бизәкләрне заманчалаштырсак та, алар инде үзләренең татарча икәнлеген күрсәтергә тиешләр. Димәк, сез элекке кагыйдәләргә дә нигезләнәсез, китаплардан эзләп табасыз, тарихка күз саласыз. Әйе, аннары инде берничә татар дизайнеры белән дә хезмәттәшлек итәбез. Алар да безгә ярдәм итәләр, чөнки инде алар шул өлкәдә укыган, берникадәр белемнәре бар, алар инде безгә ярдәм итәләр. Ә сез белемегез буенча? Минем белемем буенча журналист, филология. Менә шул инде журналистика өлкәсендә. Димәк, инде киләчәк тормышыгызны сез менә шу иҗат белән бәйләргә булдыгыз. Әйе, бәлки шулай булыр инде алайдырса. Кызык. Ни өчен менә исеме нәкъ Казан сөлгесе? Казан сөлгесе дигән халык җыры да бар. Кәрим Тинчуринның Казан сөлгесе дип аталган пьесасы да бар. Ни өчен нәкъ менә Казан сөлгесе? Ни өчен Зәңгәр шәл түгел? Ни өчен башка берәр исем түгел? Әйе, сез дөрес әйттегез, нәкъ менә шул исем безнең күңелгә бик үтеп керде һәм ул безнең халкыбызның күңелендә саклана. Күп кеше сездә бит әле менә Казан сөлгесе дип язылган диеп, безнең менә бу сөлгеләрдә аның икенче ягында Казан сөлгесе дип шигелгән матур итеп үзебезнең бизәк. Һәм инде күбесе менә шул Казан сөлгесе бит, бу Казан сөлгесе дип кызыгып алалар инде. Ул безнең халкыбызның күңелендә булган бер хис дип әйтергә мөмкин инде. Шуңа күрә Казан сүзе дә кергәч, менә калса бу туристларга алырга, истәлеккә алырга да бик яхшы. Яисә башка шәһәрдә, башка регионда, я башка илдә яшәүче дусларыңа, туганнарыңа бүләк итәргә менә дигән бүләк бу истәлеккә. Казан сүзе керүе дә бик берничә вариантлар булды безнең. Менә без Казан сөлгесенә тукталдык һәм инде исемебез җисеменә дә туры килсен дигән шигар белән эшлибез. Бик әйбәт, уңышлар сезгә. Менә гаиләдә шушы яңа шөгылегезне ничек кабул иттеләр? Гаиләдә минем бөтен яңа шөгыльләргә инде игәләнделәр. Мин күп әйберләр белән шөгыльләндем. Һәм инде шигү белән шөгыльләнә башлагач та иң беренче ирем белде, иң беренче ирем хуплады. Аңа бизәкләрне күрсәтмәдем, идеяны гына әйттем. Үзем бизәкләрне ясап, бөтенесен башкаргач, инде аның янына матур сөлгеләрне китереп кенә куйдым инде. Әйе, нәтиҗәсен күрсәттем, ул бик шатты. Аннары инде әтә-әниләргә күрсәттек. Аларның барысына да хуш килде инде. Субханалла, ярар. Пешигелгән товар сыйфатына сез 100% гарантия бирәсез. 60 градус кайнар суда жусаң да бер нәрсә булмый дисез. Моны сез үзегез юып карап белдегезме? Ничек тикшереп карап? Һәрбер эшкә тотынгач, инде аның хәерле булуы, бәрәкәтле булуын телисең. Шуңа күрә инде син заказ бирүчеләргә, сатып алучыга әлбәттә сыйфатлы товар тәкъдим итәргә тиеш. Һәм без иң беренче чиратта шул товарның сыйфатына игътибар итәргә булдык. Әлбәттә, һәрбер сөлге белән үзем кулланып карадым. Аларны 60-40 градуста жусаң да, бу буяулар бетми, уңмый, рәхәтләнеп кулланып була. Шуңа күрә дә инде әйтүемчә, төп максат көндәлеккә кертеп җибәрү. Ул ниндидер матур бер бизәк булырга тиеш түгел. Нәкъ менә кулланышка кирип китергә кирәк, кирип китергә тиеш. Шуңа күрә инде алар барысы да сыйфатлы эшләнгән, тукымалар да 100% мамыктан эшләнгән.
Булар инде мәсәлән, безнең менә шундый өстәлләргә куя торган скатертный дорожкалар эшлибез. Ул инде махсус тукымадан эшләнә, бик катып чыранса да юыла ул. Бер нәрсә булмый аларга. Искиткеч. Төрле выставкаларда, күргәзмәләрдә еш катнашасызмы? Катнашабыз, катнашырга тырышабыз, чөнки инде безне күбрәк кеше белсен дип, үзебезне күрсәтик дип, күбрәк кеше белән танышыйк. Аннары андый күргәзмәләрдә катнашканда нидер тәҗрибә туплана, бүтән кешеләрнең эшләрен карап сокланабыз, инде шуннан илһам алабыз. Быел халыкара икътисади саммит, Россия ислам дөньясы Казан саммитта катнаштың, ул чара нинди дә булса үзгәрешләр китердеме? Әлбәттә, андый дәрәҗәле саммитларда катнашу эшчәнлекне үзгәртә, уларны яңа дәрәҗәгә күтәрә, чөнки син хезмәттәшлек итү өчен яңа кешеләр белән танышасың. Синең продукцияңне инде башка төр кешеләр күреп ала. Ул саммитта инде безнең сөлгеләр чит илгә дә китте, Россиянең башка төбәкләренә дә сатып алучылар күп булды. Менә хәзер безне Хызур ТВ тамашачылары карап утыра, күрәләр менә, үземә дә алар шушындый сөлге ди. Алар кая мөрәҗәгать итәргә тиешләр? Билгеле, иң беренче инде мин булсам интернетка кирип карар идем. Кая икән буларның кибетләре? Бездә хәзерге вакытта әлегә үз кибетебез юк, әмма безнең инде анда максат куелды, ул берсе үз кибетебезне ачарга. Хәзерге вакытта без әлегә интернет сатабыз, интернет челтәрендә. Ул инде бар кешедә белгән Instagram, ВКонтакте һәм Facebook. Шул социаль челтәрләрдә Казан сөлгесе дип җыйсагыз, безне табырга мөмкин. Гөлнара, без хәзер берничә мизгелгә даими сәхифәбезгә тукталып алыйк. Бүген без хатын-кызның эшләве турында сөйләшербез. Әлбәттә, хатын-кызның эшләмәү ул гаиләдә ир белән хатын үз ара сөйләшергә тиеш, дип уйлыйм. Чөнки бит инде җәмгыятькә дә карый. Мәсәлән, гарәп илләрендә хатын-кызлар мохтаҗ түгел эшләүдә. Алар өйдә ниндидер бер шөгыль белән мәшгульдер бәлки. Аларның өйләре дә бик зур. Ирләре җитәрлек дәрәҗәдә акча эшлиләр. Алар бер нинди мохтаҗлык сизми. Әгәр дә хатын-кыз аңа мохтаҗлыгы юк икән, аңа кирәкми эшләргә. Хатын-кызга әгәр дә аның ире аны тәэмин итә икән, үзенә эшләргә киңәш ителми. Нәрсәгә инде ул? Хатын-кыз өйдә тәртипне, җырлыкны, бала тәрбиясен сакларга тиеш. Өйдәге булган матурлыкны сакларга тиеш. Безнең җәмгыятебездә, мәсәлән, икенче төрле караш. Монда әйтергә кирәк, безнең җәмгыятебездә барыбер ислам дәүләте түгел, ислам кануннары буенча бик яшәп бетереп булмый, тулысынча. Монда әлбәттә, мәсәлән, безгә шул ук страховка мәсьәләсендә бездә ул ярамый. Машинага страховка, ләкин ул шарт булып тора. Булмаса, машина йөртә алмыйсың. Менә шушындый мәсьәләләр бездән килми ул. Без аны үзгәртә алмыйбыз. Монда да шулай, әгәр дә хатын-кыз ярдәм итә ала икән иренә, мәсәлән, балалар тәрбияләргә, балаларга кием алырга кирәк бит инде. Һәм инде иренә ярдәм йөзеннән ул эшкә чыгып, һәм бу эше, әгәр дә хатын-кызлар айырым, ирләр айырым булса, хәерлерәк күпкә. Хатын-кызлар айырым кабинетта утыра, ирләр айырым кабинетта утыра, һәм алар берсе белән берсе очрашмасалар, ул күпкә хәерлерәк. Ләкин анысы да бездә авыррак. Менә шушы системаны булдырсак без, хатын-кызлар айырым, ирләр айырым, хәерлерәк булыр иде. Бер-берсе белән очрашмасалар. Әмма безнең җәмгыятьтә ул теге хатын-кыз эшләмәсә мөмкин нәрсә түгел. Аны алып бетереп булмый. Менә син эшләмисең дип әйтсә, вакытта хатын әйтә инде, алайса үзең генә тәэмин итәсең. Бөтен ирләр дә әйтәм бит инде, теге 100% яхшы зарплата алмый. Кемгәдер 20, кемдер 30, кемдер 40 мең ала. Ул да җитмәй бүген көндә. Ул вакытта хатын булышагына аңа. Минемчә, бу гадәти күренеш.
Һәм инде аңа шаккатырга кирәкми. Бу бөтен галәм шулай эшли. Хәтта гарәп илләрендә дә хәл шулай. Хатын-кызлар эшли башладылар инде. Өйдә утырасым килми дип чыгып китәләр инде алар барыбер. Машинада җиртәләр. Таксида да эшлиләр. Ничисең инде? Ирләр азая. Ирләрнең күбесенең хәзер эшлисе килми. Аларга телевизор белән диван бирсәләр, шул җитә кайбер ирләргә. Кызганыч, ләкин шулай. Күпчелек ирләр эшә. Хәтта кыямәт көне алдыннан Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, ирләрнең саны азаер, хатын-кызларның саны күбәер диде. Бүгенге көндә статистика буенча бер иргә 10 хатын-кыз туры килә. Пәйгамбәрнең хадисе. Һәм инде әйтергә кирәк, кыямәт алдыннан bir irgə 70 хатын-кыз туры киләчәк диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям. Бу вакытта нишәргә? Нинди генә офиска кирсәң дә, бөтен җирдә хатын-кыз утыра. Кайчан операторга шалтыратма телефоннан. Нинди генә операторга, телефон операторына шалтыратасың. Хатын-кыз сөйләшә синең белән. Ирләр бик эшләмиләр шул. Кызганыч. Җәмгыятьне бүгенге көндә хатын-кыз алып бара. Һәм шул хатын-кыз ир кешене мотивация ясый, эшләсен әйдә дип. Аллаһка шөкер, шундый хатын-кызлар булгач теге куып чыгармыйлар, теге ташлап китмиләр, синнән булмый инде дип. Киресенчә ярдәм итәргә тырышалар ирләренә. Бу да кеше булсын, бу да бассын, бу да эшләсен дип. Менә чыннан да хатын-кызның роле җәмгыятьтә зур. Һәм инде аның гаиләдә дә, җәмгыятьтә дә эшләве теге хәерле әйбер дип әйтергә була инде. Чөнки хатын-кыз бүгенге көндә алып бара шушы хуплана дип әйтсәң юк, әйтмим, хәерле түгел, хуплана. Хатын-кызның бүгенге көндә җәмгыятьтә эшләве хуплана. Ул бит инде чыннан да гаиләне алып бара бүгенге көндә хәтта кайбер хатын-кызлар. Ләкин онытмаска кирәк бер әйберне. Хатын-кыз балаларын онытмаска тиеш. Эш дип балаларны оныталар, балалар әллә кая китә, әллә кем булып китә. Аннары карыйсың, анда тарта да башлый, әллә кемнәр белән йөри башлый, әллә нинди җәмгыятькә кирип китә. Бу да куркыныч. Шуңа күрә әти-әни эш дип балаларны онытмаска тиеш. Бүгенге көндә иң зур хата ул. Эшкә кирип китеп, балаларны оныталар. Аллаһ Тәгалә шушы сөйләгәннәр белән әзрәк булса да гамәл кылырга язсын, иншаллаһ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, без дәвам итәбез. Хәерле сәгатьтә тапшыруында кунакта Казан сөлгесе проекты җитәкчесе Гөлнара Нурмөхәммәтова. Гөлнара, сез ничек уйлыйсыз, менә шушы милли йолаларыбыз, милли традицияләребез татар гаиләсенә алар нәрсә китерә, нәрсә бирә? Biz инде үзебез дә авылда үскәнлектән, шундый әбиләребездән калган гырыф-гадәтләребезне инде күреп үскән кеше буларак, татар халкының күңелендә булырга тиештер дип уйлыйм мин ул әйбер. Әгәр татар балаларында һәм үзебездә милләтебезгә карата ярату, хөрмәт итү, тарихыбызны белү һәм инде гырыф-гадәтләрне саклау дигән хис булса, әлбәттә ул милләтнең киләчәге булачак. Шуңа күрә иң беренче чиратта мондай гырыф-гадәтләребезне саклау, ул безнең бит үзенчәлеклебезне күрсәтә. Әгәр менә шундый үзенчәлегебез булмаса, телебез булмаса, безне инде татарлар дип тә белмәсләр. Һәрбер халкының үзенең тарихы, үзенең бизәге, үзенең тормышы булырга тиеш. Кайбер шәһәр балалары аларның бит гомердә сабантуйда күргәннәре юк. Менә авыл сабантуе, чигелгән яулыклар күргәннәре юк, аларның чигелгән сөлгеләр. Сез менә шушы шәһәр балаларына менә шушы милли бизәкләребезне күрсәтүче бер үрнәк һәм миңа калса бу бик зур эш. Бигрәк тә менә шушы кеше буынны тәрбияләүдә бу бик зур эш. Һәм сезгә уңышлар гына насыйп итсен Ходай. Бөтен юлларыгыз ачык булсын иде. Рәхмәт, Биксар. Гөлнара, хәдистә олыларыбызга хөрмәтсез, кешеләребезгә рәхимсез булган безнең арадан булмас диелгән. Сез Азат белән бүгенге көндә 2 бала үстерәсез, Аяз һәм Камал улларыгыз бар, шулай бит? Менә өлкәннәргә булган мөнәсәбәтне, хөрмәт белән карауны сез улларыгызга махсус өйрәтәсезме? Беренчедән инде ул без
ул хөрмәтне үзебезнең үрнәктә күрсәтәбез. Ул безнең әти-әниләребезне хөрмәтләү. Балалар безнең әби-бабайларына ничек хөрмәт белән карауларына күреп үсәләр, һәм алар шулай кирәк дип беләләр. Менә иң беренче шуннан башлана. Икенче эш инде ул җәмгыятьтәге олыларга һәм кешеләргә хөрмәт булу. Шулай ук уен площадкаларында уйнаганда кичкенә балаларга ярдәм итү, анда әбиләрне күрсәләр, исәнләшү, аларга хөрмәт итү. Шундый кичкенә генә дәресләр үткәрәбез инде әлбәттә. Шулай ук мәсәлән, ял саен авылга кайтып йөрүбез дә әти-әниләрнең хәлләрен белеп, аларга ярдәм итеп китү алар өчен зур үрнәк булып тора инде. Менә үзегез бит инде әйтеп үттегез, без авыл балалары дидегез. Дугаларны шулай кичкенәдән өйрәнгәнсездер инде, шулай бит? Әйе. Улларыгызга ислам белемен ничегрәк бирәсез? Ислам белемен булдыра алганча бирергә тырышабыз. Ул йоклаганда инде дугалар укып йоклыйбыз. Шул үткән көнгә рәхмәтләр әйтеп Аллаһ Тәгаләгә, ул көннең уңышлы, матур үтүе, ризыклы үтүенә рәхмәт әйтергә өйрәтәбез балаларны. Һәм инде иртән торгач, исән сау тордык, Аллаһка шөкер без исән имин дип, шулай итеп дуга кылырга өйрәтәбез. Һәм әлбәттә инде намазда күренә үрнәк, һәм инде әтиләре белән мәчеткә йөриләр. Субханалла. Улларыгызга ничә яшь хәзер? Аяз улыбызга 5 яшь, Камал улыбызга 2 яшь. Субханалла. Инде әле алар шулай кичкенә булуга карамастан, сез инде улларыма нинди киленнәр килер микән дип уйлана башлагансыз икән. Бик иртә түгелме әле? Минемчә, әни кеше шулай кичкенәдән итәгатьле, иманлы киленнәр теләргә тиешме улларына? Минемчә, бала туганчы ук әни инде балаларына матур теләкләр әйтә башлый. Улым бәхетле булсын дип, улым озын гомерле, сәламәт, җәмгыятькә файдалы кеше булсын дип тели башлый. Һәм әлбәттә кичкенәдән үк аларның булачак тормыш иптәшләре дә турында уйлана башлыйсың. Чөнки ул дөньяда иң мөһим факторларның берсе. Балаларның бит инде үзенә күрә акыллы дәвамчылары да булырга тиеш. Шуңа күрә әлбәттә киленнәр турында уйланабыз. Аларга кыз баланың нинди булуларына, аларның кыз балага нинди хөрмәт белән карауларына барсына да өйрәтәбез. Алар инде менә әниләре үрнәгендә чын үрнәк күрәләр. Миңа калса, хатын кызның татар, хатын кызының нинди булырга тиешлеге менә сез күркәм үрнәге. Субханалла. Рәхмәт, тырышабыз булдыра алганча. Субханалла. Ирегез Азат көрәшче, шулай бит? Улларыгыз көрәш юлы белән китәбез дисәләр, нәрсә диярсез? Бу билгеле исламда рөхсәт ителгән гамәл, ләкин спорт шулай да спорт бит инде. Ниндидер травмалар да буладыр инде, шулай бит? Травманы инде аны көндәлектә дә алып була, Шулай спортта гына алып була дип әйтү дөрес булмас. Әмма шулай да аларны инде безнең төп максат акыллы егетләр итеп үстерү һәм инде үзләре теләгән өлкәгә гәл инде ул хәерле эш икән, без инде берничек тә каршы килә алмыйбыз, чөнки инде алар әтиләренең көрәшеп яшәгәнен күрәләр, тренировкаларга бергә йөриләр, шуңа күрә инде аларның мин дә көрәшче булам дигән сүзенә берничек тә каршы килеп булмый. Ул бит инде үзеңнең тормышыңа каршы килү дигән кебек була. Чөнки әтиең көрәшче, юк сез булмыйсыз дип, мин аларга берничек тә ул юлдан китәсез дип әйтә алмыйм. Аннары бит ул көрәш дигән сүз, әлбәттә ул Азатның бөтен тормышы көрәш. Ул көрәш өчен инде бик тырыша, татар көрәше өчен. Һәм әлбәттә улларын көрәшкә каршы Көрәшкә каршы тискәре фикердә тәрбияләми дип әйтәсез. Тискәре фикердә тәрбияләми һәм спорт белән шөгыльләнү балаларга бик файдалы, ул аларны максатчан булырга өйрәтә. Тырышлыкка, сабырлыкка өйрәтә. Әлбәттә, ул бер шөгыль булып торырга тиеш. Демәк, балаларыгыз әзрәк үсә төшкәч, сез инде һичшиксез аларны көрәшкә бирәчәксез. Әгәр үзләренең теләкләре булса, баралар. Менә син үзең татар милләте өчен янып яшәүче, аның менә шулай милли йолаларын яңартырга омтылучы, Азат та шулай милли җанлы татар көрәшчесе, менә шулай ике милли татар милләте өчен янып яшәүче ничек очрашты? Безнең очрашу урыны ул 2009 елларда булгандыр инде. 2009-да, 2008 елларда ул вакытта Казанда шәрык клубы эшләйдер. Татар яшьләрен берләштерүче шәрык клубы. Һәм әлбәттә инде алдан килгән студентлар, алар инде
татарга сусаган, татар чараларына сусаган яшьләр үзләренә шунда урын табалар иде шәһәр клубында. Һәм без шәһәр клубында шактый гына оештыручылар булып эшләдек Азат белән, һәм шунда таныштык. Шуңа күрә инде безнең анда танышкан парлар хәзер дә бик матур яшиләр. Алар да инде милләт дип җан аталар, балаларын татар телендә, туган телдә сөйләшергә өйрәтәләр. Син үзеңнең тормыш юлыңны бизәк белән чагыштырыр идеңме? Һәм синең тормыш юлың нинди төсләрдән тора? Әлбәттә, тормыш юлын мин бизәк белән чагыштырыр идем. Бик матур чагыштырып бит. Чөнки бизәк ул төрле төсләрдән тора. Һәм иң мөһиме ул бизәкнең төсле, якты, матур бизәкләрдән торуы. Без һәрберебез үзебезнең тормышыбызны шундый матур чәчәкләр белән бизәп торырга тиеш. Һәм минемчә, минем тормышым аллы, гөлле, матур чәчәкләр белән бизәлгән. Субханалла, ярашылай булсын. Аннан соң төсләрен генә түгел, хәтта адәм баласы чәчәкнең тажы аска карап торамы, өскә карап торамы, чәчәк атамы, әллә берләнеп кенә киләме? Барысы да адәм баласы кулында. Шулай бит. Һәм әлбәттә ул кояшның нинди булуына да карый. Шуңа күрә безнең күңел кояшы, үзебезнең күңел кояшы якты булырга тиеш. Без һәр вакыт үргә тулырга тиеш, үсергә һәм әлбәттә җәмгыятькә файдалы кешеләр булырга. Субханалла, сине тыңлыйм да, Гөлнара. Рәхәт менә сине тыңларга, күңелемә шундый һәр сүзең, телеңнең шундый камил булуы, рәхәт менә күңелгә май булып ята. Рәхмәт. Рәхмәт, бик зур итә. Менә бу Казан сөлгесе проект чыннан да искиткеч проект. Күз явын алырлык бизәкләр. Менә алар әлегә бит инде текстильдә гына дисең. Киемгә күчү, бәлки аксессуарларга күчү турында уйланасызмы? Әйе, әлбәттә, андый уйланулар бар, чөнки безгә заказ бирүчеләр, сатып алучылар бик еш бу сорау белән мөрәҗәгать итәләр. Сез камзул текмисезме, сез түбәтәйләр текмисезме, сез күлмәкләр текмисезме дип бик күп бездән сораучылар. Без моны максат итеп куйдык. Һәм әлбәттә, мин ниндидер анда үзем мода өлкәсендә белгеч түгел, әмма үзебезнең милли бизәкле камзулларны, түбәтәйләрне эшләп чыгаруны күздә тотабыз. Мәсәлән, шулай ук мин Казахстан дизайнерларына Инстаграмда да язылган, аларны интернеттан да күзәтеп торам. Алар һәрберсе никахка, туйга, кая гына барсалар да һәрберсе бик матур камзул киеп баралар. Алар һәрберсе төрле бизәкләр белән чигелгән, искиткеч матур. Безнең Казанда әлбәттә ул өлкәдә эшләүчеләр бар, әмма алар шулай ук күләмле эшләмиләр әлегә. Шуңа күрә бөтен кешедә ихтыяҗ юктыр, спрос. Минемчә ихтыяҗ бар, чөнки менә безгә дә без әле яңа гына эшли башладык, безгә дә мөрәҗәгать итүчеләр күп. Аны бераз модага кертеп кенә җибәрергә кирәк. Һәм бөтен кешедә минемчә рәхәтләнеп киеп йөрәчәк. Реклама җитми дип. Реклама җитми, ия. Һәм менә шулай ук туристлар да бит инде мәсәлән футболга килгәч әйткәннәр, без татарларны күрмәдек дип. Әлбәттә, алар безнең телебезне бераз ишеткәннәрдер, әмма милли киемнән йөрүче кызларыбызны, егетләрне әле без Казан урамнарында күрмибез. Ул без әгәр без аны күрсәк, ул безгә инде шуның кадәр зур мөгъҗиза булып куела, күренә инде. Шуңа күрә инде бәлки безгә әз генә милли бизәкле киемнәрне дә кертеп җибәрү кирәктер. Казанда инде популярлашып китте, әмма без әлегә аны бәйрәмнәргә генә киябез. Шул сабан туйларына, туйга, никахка, әмма көндәлеккә кертеп җибәрүче дизайнерларыбыз барлыкка килер дип уйлыйбыз. Бездә шулар исемлегенә ала берсә өстәләргә ниятебез бар. Амин, амин. Тик шулай да бар инде гомумән бөтенләй кимиләр дип әйтеп булмый. Бар андый кызларыбыз көндәлек тормышта да кичкенә генә түбәтәй киеп йөрүчеләр, читекләр менә хәзер модага кереп бара. Андыйлар юк дип әйтеп булмый. Һәм менә шу өлкәдә эшләүче дизайнерлар да күп. Син аларның иҗатына ничек карыйсың? Мин һәрбер дизайнерның иҗатына сокланып карыйм, чөнки ул һәрбер кешенең үзенең күңел җимеше. Менә ул ничек күрә аны, шулай эшли. Ул аның зур хезмәте. Бәлки кемдер аны әйтергә мөмкин, ой, моны матур түгел, ой, моны кыямсыз дип. Нимчә алай дип әйтергә кирәкме, чөнки кеше аңа үзенең күңелен биреп, хезмәтен биреп эшли. Менә үземнән чыгып та әйтәм. Шуңа күрә мин һәрберсенә сокланып карыйм, эшләрендә хәерле эшләр теләп калам. Һәр кешенең үзенең бер юнәлеше булырга тиеш. Үзенчәлеге булырга тиеш. Менә кай берәүләрнең киемнәрендә ниндидер үзбәк элементлары, димме, казах элементлары очрап китә. Бу
милли, безнең татар милли костюмы дип атап була микән моны? Милли кием дип. Әйе, менә бар андый дизайнерлар үз эшләрен башлап җибәргәндә, әле татар бизәкләрен белмиләр. Һәм кыргыз, казах, үзбәк бизәкләрен күреп, аларны инде татар бизәге дип уйлыйлар. Аермасын тапмыйлар. Аның шуңа күрә менә шундый хаталар җибәрүче кайбер оешмалар бар әле. Бар, әмма Белемнәре җитмәгәнлектән шулаймы? белемнәре җитмәүдән дә түгелдер инде ул. Алар шулай кирәктер дип саный, шулай матурдыр дип саный. Әмма без инде, әгәр ул эшкә тотынганбыз икән, без инде үзебезнең татар бизәкләренә нигезләнеп эшләргә тиеш. Татар бизәкләренә турында язылган китаплар да бик күп. Аның өчен библиотекада утырырга, музейларда йөрергә кирәк. Шуннан инде үз идеялар туа. Әлбәттә, алар заманчалаштырган булырга тиеш. Чөнки әбиләребез дә бит инде алар гел бер төрле генә кием кимәгәннәр. Алар нинди мода булган, шуңа яраклашып калфагын да теккәннәр. Калфакның да нинди генә төрләре юк бит инде. Хәзер менә безнең модага менә шундый түгәрәк калфаклар кереп китте. Ул әлбәттә безнең әбиләребез андый калфак киеп йөрмәгән, ул Кырым татарларыннан килгән түбәтәйдер дип уйлыйм инде. Мен шулай да ул безне бизи, матур, үзенчәлекле ясый. Шулай да бу, димәк, шит мәдәнияттән килеп кергән түбәтәй дип санамыйбызмы безне? Мин алай дип санамас идем. Үзенә күрә бер үзенчәлек. Әбиләребез кигән калфаклар да югалмый бит. Андыйларын да кияләр. Гөлнара, бик зур рәхмәт кызыклы әңгәмә өчен, бик кызыклы да чыннан да. Һәм мин үзем өчен Казан сөлгесе проектын әле менә беренче күрдем, үзем өчен ачтым, һәм тамашачылар арасында да мондыйлар күп. Алла бирсә, безнең тапшырудан соң да заказлар тагы да күбәеп китәр, Алла бирсә. Рәхмәт бик зур. Уңышлар телибез сезгә, эшегездә дә, гаиләгездә дә. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта Казан сөлгесе проекты җитәкчесе Гөлнара Нурмөхәммәтова булды. Исән сау булыгыз, милли йолаларыбызны, традицияләребезне онытмыйк.